Шупшар ташу машиналары парады плогинг, югіру һәм экология лекциялар. Шоллыда Чиста ил бөтен Россия автоеріші узды. Еш автошәһәрләргә табиғатны саклауның мөһимлеге турында искәрттеләр. Шулай ук урманны уен формасында чистарттылар. Тулырак мәгълүматны сюжетта карагыз. Автоегіріш Мәскәү өлкәсендә 6 сентябрьдә экология илкүләм проектына ярдәм йөзеннән старт алды. Чүп ташучы машиналар колоннасының бурычы 3000 километрга якын юл үтү. Алар Россиянең 11 субъекты аша уза. Һәр шәһәрдә оештыручылар ачык һавада конкурслар үткәрәләр. Шулай ук интерактив мәйданчыклар, мәсәлән, аэрохоккей зонасына урнаштыралар. Һәр шәһәрдә күп төрле чаралар оештырыла. Техника күргәзмәсе, экоспорт, экохоккей, баскетбол, барлык мәктәпләрдә дәресләр үтә. Без бик күп әдәбият алып студентларга да күрсәттек. Башка кызыклы чаралар да күп. Без экология илкүләм проектын пропагандалыйбыз. Моны илдәге иң мөһим проект дип саныйбыз. Автоузышка шәхси компаниялар да кушылды. Шуларның берсе шинар эшкәртү белән шөгыльләнә. Соңыннан алынган материаллар төзелеш һәм ремонт эшләрендә кулланыла. Мы занимаемся утилизацией шин, то есть мы собираем шины в основном по большей части России. Занимаемся их утилизацией, переработкой. Biz шыннарны үтиләштерү белән шөгыльләнәбез. Ягъни без шыннар җыябыз. Нигездә Россиянең күпчелек өлешендә аларны үтиләштерү, эшкәртү белән шөгыльләнәбез. Без Россиянең төп заводларының берсе. Тантаналы эштән соң яшүсмерләргә пинг йөгерү буенча ярышлар оештырылды. Алар алдында билгеләнгән вакыт эчендә мөмкин кадәр күбрәк чүп-чар җыю бурычы торды. Чаллыдан соң чүп ташучы машиналар һәм интерактив мәйданчыклар Удмуртияның Камбарк шәһәренә юл тота. Автоегришнең соңгы урыны Екатеринбург булачак. Анда оештыручылар 29 сентябрьдә барып җитәргә планлаштыра. Айзилә Батырханова, Руслан Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре.